Кайларга барсак та безне рәхим итегез дип каршы алалар. Бу юлы без Түбән Новгород өлкәсенең Мучали авылында булачакбыз. Һәм бүгенге тапшыруда сез һичшиксез күрәчәксез. Мәхәббәт горур атлар, тырыш егетләр, яңа мәчет, матур өйләр карарга кирәк кыскасы. Бер кызыклы факт. Бу якларда сыер ите гомумән ашамыйлар диярлек. Шуңа атлар тоту гадәти күренеш. Без дә атлар күргәч битараф кала торган кешеләрдән түгел. Канга сиңгән бит инде ул татарны. Мин инде являюсь монда КФКның как бы управляющий инде. Хозяйствобызда безнең атлар, сарыклар, 46 атыбыз бар, 80 сарыгыбыз примерно инде шулай. Уак түәге белән тагынасты. Ота бер яңа агрегат алдык. Җәйге сезонга готовлыйбыз. Казан өлкәсеннән. Атларны тотабыз инде магазиныбыз бар. Свежий мясо реализацияга. Казыга инде тутырабыз. КФК инде хозяйствосы үзебез. Җиребез где-то әлегә кадәр 900 гектар иде. Белгесе нигә вакытка где-то 100 гектар тагы алдык арендага. Арендасын түлебез инде, как бы сказать, игеннәтә, акциялата да, плюс катарып бирәбез ниләрен, налогларын, пайщикларныкын. Сыраган пайщикка техника белән ярдәм итәбез. Нәрсә кирәккә инде отказ бирмибез. Кемнәр обращается. Чәчәбез основной инде без иген генә. Эшчеләр инде кышкы сезонда шул егетләр где-то 7-8 кеше. Ол бухгалтериядан башка. Җәйге сезонга где-то общий була, наверное, где-то 17-18 кеше инде. Бөтен группабыз. Ну, малайлар, атым, егетләребез, молодецлар. Ерте таңнан алып, төнге караңгыга кадәр эшлиләр. Все официально трудоустройство белән. Бу авыл җегетләреме инде? Барысы да авыл җегетләре да. Бу авылдан да, күрш авылдан бер егет безнең белән эшли инде. Безнең коллектив бик дус. Между нами говоря, ниткән сайын шашлык кыздырып ашыйбыз. Начальство да безнең митмәйдә объят итми, кунакларга да яшкәлиләр. Шулай. Бу төбәктәге татарларның миңа аеруча юмор хисе күңелгә якын инде. Анда тормышны ярату, гадилек һәм авырлыкларга җиңел караш иңрәп ята. Иң ассызыклап әйтә торган сыйфат ул зарланмау. Мин моны элек тә белә идем, хәзер тагын бер кат инандым. Глава администрации обратился к концу 2014 года, начало 2015. Обратился меня, давай Мәскәүдән үсәк монда внимание бир. Авыл хозяйство бетте, авылны сибәләр. Җирләр анда китә, монда китә, давай курсага халыкны эштиреп бак. Шулай итеп китте. Авылга төшеп, халыкны эштиреп, собраниялар уздырдык. Халык ризалык бирде. Җирләрен, ниләрен, пайларын договор белән төзделәр. Дружно тотындык эшкә 15 елны. Хәзерге менә 15 елдан 8 ел үтте дип әйтергә мөмкин бит инде. Ниндидер теге плюска чыгу ягы бу нинең Аллага шөкер, ата уже 2 ел уже плюс белән эшлибез инде. Аңа хәтле алай теге чык. Ну, җирне тоже да вести надо үз диенә китерергә аны. Потому что җирләр бәрелгән иде, кадр, агач үсә кадр, ут үсә кадр, ни үсә, аларны башына обработать итәргә кирәк. Алар эшләде башында, әле җир үзенекен бирергә тынды. Беренче, икенче сезонда неудача булса, кулларын чирә ярамый. Барырга тырышырга кирәк. Ул сиранны җирне үзен ашатсаң, җиргә бирсәң, җир сиңа кайтарып бирә. Тизгенә да 4-5 ел кирәк түзәргә. Шуннан какой-то результат алырга була инде. Шамил әфәнде кагыйдәдән искәрмә түгел. Туган җир өчен нәрсәдер эшләргә тырышу бу як халкының канына сиңгән. Читкә киткәннәрнең күбесенең авылда өйләре бар. Өйләрнең дә ниндиләре генә бит әле.
авылдашларының уңышка ирешкәнен бөтен авыл халкы күреп торырга тиеш. Тыйнак кына яшисе килә дә бит татарның. Килеп кенә чыкмый. Мочили, мучали. Беренче мәртәбә безнең монда документальный, подтвержденный кагаз бар, что бирелә шындый кешеләргә, служивый, ямышлы татарларга урын, шында үзләргә җир бирелә. Ул 1611 елдагы документ. Хотя андук әйтелгән, что яндук ерак түгел уже татарлар бар. То есть әйтмәк инде шул элегрәк килгән булган татар булганды. Но документальный 1611 елда. Мочили мин әйтәм, что ул сүз Мордовский. Безнең Мучали килеп утырган истән теше Ермак, аста болотистый урын, сулы. По-мордовски Мочали мокрый овраг. Шунда мен уйлыйм, что ул мордовский сүз. Шундан инде без бу Мучалилар без күп, безнең бар Мучали Держановский районда, Мучали бар Саратовта, Мучали бар Пензада, Мучали бар Мордовияда, җиде авыл. Ну, Держановский районда, Чупралявын районында алар үзләре әйтә, что алар чыккан бездән. Мин уйлыйм, калган авыллар да бездән чыккан ди. Шунардан шул авылның историясы шулай. Без бөтенебез йомышлы татарлар килеп без Кадом, Касимовская, вот Рязанская областьтан бери якка табан шулай. Безнең килеп чыга, что без аннан килеп без. Идет вот шул елларда. Шунда урнашып калып без, авыл үскән, вот минең бар шундый данные, вот 25 елда авылда булган где-то бер 6500 кеше. Шуның 850 кешесе йөргән акча эшләргә Петербургка, Мәскәүгә, Донбасска кайгына юк. То есть халык күп булган җир бөтен кешене обеспечить итәлмәгән. Шунардан бик каты күп биргәннәр якка эшләргә. Сиргач татарларының дини тарихы яхшы өйрәнелгән. Күп очракта авыл тарихы да нәкъ менә шул дин әһелләре сәбәпле безнең көнгә кадәр килеп ирешә. Татар авылларындагы мәчетләр революциягә кадәр хәзерге ЗАГС ролен үти. Имам хәзрәтләр барлык мәгълүматларны туплап бара. Бүгенге көнгә килсәк, дин учагы һаман пыскыган күмерләрдән янәдән кабынып китә. Татарлар бит татарлар инде. Алар бит бер кайда югалмаган. Татарларны менә тарихны сез беләсез. Татарлар бит аларны бит өмердән өмер күрсәткәннәр. Ну, югалып калмаганнар. Менә Аллаһ әзме шикертелебез сакланган. Әнә менә авылыбыздагы бер шул эшмәкәр дисез аларга мәдрәсә ачкан идек. Авылда җәйгәне шәгәрем тулы мәчет азбарында булалар. Дин гыйлемнәре, араб алфавитлары өйрәнделәр пандемиягә. Ул менә мишат итте, үрсәк тукталдык. Әле иншалла яңадан башлап җибәрәбез дибез. Яшьләр дә дингә тартыла. Адам баласы ул нәрсәгәдер ышанырга тиеш. Ну, 70 ел артык менә диндән биздереп тордылар, бер нәрсә барып чыкмады бит. Кире бит дингә чакырабыз хәзер. Балалар хәзер күрше авылга укырга йөрү сәбәпле мәктәп бераз бушап калган. Хәзер анда китапханә белән музей эшли. Менә бу балаякмы? Менә бу? Да. Мин дөрес аңладыммы? Да, шул. Менә шул балаяк. Да. Монда камыр баскан. Да. Әни теге бал дип аңладым баштан, бал саклаганнар дип. Юк. Монда камыр басканнар. Анар ничек теге Ну, вот килен, яшь киленне вот шунда акция берип, шул камырытынан акцияны ул эгер батыр уңган булса, ул акцияны таба. Камырны баса. Да. Тиеннәрне. Киленнең беренче акчасы. Да, киленнең беренче акчасы.
Авыл халкы китап күп укый икән. 9000 дана китап, гәҗит журналлар кайтып тора. Кичләрен уку залы буш тормый диләр. Мучали авылы буйлап йөрибез һәм беренче караштан ук бер үзенчәлек күзгә бәрелә. Ул да булса менә түбәләрдә шундый махсус корылма. Монда әлеге авылдан балкон дип йөртәләр. Әлбәттә, алар һәрберсе төрле, күбесенең аларның ай куелган өсләрендә, ләкин инде булай практик яктан килсәк, анда тәрәс куела һәм ике яклап менә бу өйнең üstü şırması, anda yaktılık dışı. Менә практик яктан шулай калган. Һәм менә иске иләрдә аларны күреп була. Шул традиция яңа иләргә дә күчә. Мөһим түгел, кешеләр менә быел салып чыгалар, былтыр күптән түгел 5 ел элек салдылар. Алар әлеге кыйыкларны шулай ук матур иттереп бизәкләп ясап куялар. Менә монысына игътибар итегез мәсәлән. Төрле авылларда бер үк әйбер төрлечә әйтелә. Бу конструктив элементның рус телендәге атамасы мезонин икәнен без хәзер үзебез дә беләбез. Бу татарларга гына хас әйбер түгел, төбәк үзенчәлеге. Мондый түбәләрне күршедәге рус, мордва, чуваш авылларында да күреп була. Мучали һәм якындагы башка авыллар үзенчәлекләрен үзебезгә ачылганнарын әлбәттә күрсәтергә тырыштык. Безнең тәҗрибә милләтебезнең зур һәм көчле икәнлегенә тагын бер кат инандыргандыр дип ышанабыз. Нәрсә әйтмәкелим, мөхтәрәм җәмәгать, аланнар көне буе әлеге авылда йөри, мондагыча сөйләм миңа да йыга башлады, күчә башлады. Бу бик тиз. Шулай итеп, мөхтәрәм дуслар, мин беләсезме нәрсә әйтмәкелим. Әйтәсем килә. Менә без гадәттә бер авыл белән икенче авыл, бер төбәк белән икенче төбәктә булган сөйләм айырмалары, йола айырмаларын белән сатулашып, бер-беребез белән тарткалаша башлыйбыз. Югыйсә, айырмаларны түгел, уртаклыкны эзли башласак, ул бит менә шуның хәтле айырма булыр һәм менә шуның хәтле уртаклык булыр. Менә шул уртаклыкларны җыя-җыя без инде авылларыбызны барлап, сәяхәтебезне дәвам итәбез һәм сезгә киләсе очрашуларга кадәр дип теләп калабыз. Сау булыгыз, дуслар.